Tatarның milli ризыгы булган Шәкшәктән авыз итегез. Сезнең белән бүген көн дәвамында Балтач җирлегендә булып, үзебезнең булган тәҗрибәбез белән уртаклашып, төрле җирләрдә булып, танышып, һәм инде бүгенге сәфәребез кирәкле, бүгенге сәфәребез үтемле булыр дип шанып калабыз. Беренче тукталыш Балтач районының үзәгендә булган мәчет. Ак калфак оешмасы вәкилләрен Балтач җирлегендә шундый иттереп җылы каршы алалар. Монда төрле өлкәләрдән, регионнардан килгән ак калфаклы хатын-кызлар. Менә алар автобустан төшә. Балтач үзәк мәчетендә мәгъриб мәркәзенә каршы алабыз. Безнең мәчетебез 1992 елда, нигез салынып 1994 елда 12 гыйнварында ачылды. Алар өчен гыйнвар 30 ел була. Бу архитектур яктан Балтачның үзенең данлыклы архитекторы Шамил Гәрәевичнең проекты эшләнгән мәчет. Менә карасагыз әйтенде. Кеше язулары, ла илаһа иллаллаһ язулары барса да, бу башка җирдә юк. Шушы Балтачның йөзет кашы булып, роль моторитебездән ясалган мәчетебез, салган мәчетебез. Хәзер без эчкә керешкә гына күрәбез әле. Әмма ләкин без башка җирдә аермалы буларак хатын-кызларны мәчетнең арт ишегеннән түгел, мәгърифәт мәркәзеннән күрдән. Башалабыз, безнең мәгърифәт мәркәзе мөдире Айгөл ханым. Biz кирдек хәзер Балтач районындагы уникаль булган оешмаларның берсе. Ул безнең мәгърифәт мәркәзе, мәчет белән янәшә яңкырма булып төзелгән. Инде безнең ислам дине кабул итүнең мөһим мәсьәләсен расуллыгы подразделение аерым бер бүлекчәсе булып тора. Менә залда экран. Хош кылучыларны күрсәтеп торучы видео. Кунакларга үзәк турында сөйлиләр. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Екатериновта район мәчетләр салып, мәдрәсәләр ачырга рөхсәт биргәннән соң, шушы якларда гыйлем алган шәхесләр инде Казаннарның зур мәчетләрендә беренче имамнар, мәдрәсә мөдирләре, укытучылары булып китәләр. Һәм инде бездә Арбур авылында Шәһәвәти Мәрҗәнинең ике бабасы да гыйлем алган. Һәм үзенең китапларында да ул инде Арбур авылын бик тәфсилләп яза. Һәм аның бабасы Алат юлы ак як дип әйткән. Бу инде Арчадан безнең Арбур якларыннан шу якка таба китә. Ягъни без инде Алат юлы гына түгел, гомумән Алат юлы китә торган юнәлештә, ягъни Казан арты, бу инде ак як, нурлы як, гыйлем, мәгърифәт нуры сүнмәгән дигән мәгънәдә әйтелгән. Һәм Екатериновта диния нәзәрәтгә төзергә рөхсәт биреп, мәчетләр, мәдрәсәләр инде легально эшли башлаганнан соң безнең якта мәдрәсәләр эшләвен туктатмый. Һәм Ризаэддин Шаһретдиннең бабасы да инде Сосна мәдрәсәсенә килеп беренче дини гыйлемнәрен алган. Безнең татар халкы бу якны төсмерен алынган чәчәкләр белән бизәлгән. Менә бу тәрәзә кырыйлары бар, липнинлар үзәк залавет эшләгән, ләкин без аларны җимердек бу елны. Һәм өр-ягына үзенекен ягына копиясын ясап, ягына йөкләргә ябыштырдык, тигезләп барысын сакладык инде. Менә биредә язган безнең Балтачыбыздан чыккан якын шәхесебез Җәфар Хәзрәт Мубарак, барысын беләсез, бөтен башлаган китапларны тәрҗемә иткән шәхесебез Балтачтан, Кенәдән чыккан шәхесебез инде. Ул иң беренче менә моны язды. Әлбәттә, моннан бәлки матурраклар бардыр инде безгә, әйме? Әмма ләкин без ремонт вакытында шундый реставрация ясадык. Менә буларны язып барсын калдырдык. 2007 елда мәдрәсә ачылганнан соң, монда инде мәдрәсә укулары дәвам итте. Хәзер инде бина төзелгәннән соң безнең столовый да бар, мәдрәсә бинасы да бар. Һәм бу көндә бу кул эшләре буенча халыкка хезмәт итә һәм башлангыч белемне инде Басыр хәзрәт шушында үзенең яшьтәшләренә бирә. Без инде ак калфаклар белән җыелып, ай буе сезгә бүләкләр әзерләдек. Менә монда инде изүләр, менә монда без аларны куйдык, күрсәтәләр, ярдәм итәләр. Алар булдыра алмаганнарны үзләр бирәләр. Балтач районы Норма җирлегенә килдек. Тургай балалар бакчасы. Менә сабыйлар Казан һәм Россия кунакларын көтәләр. Менә кунаклар автобуслардан төшәләр инде. Ассаламу алейкум, хөрмәтле
qonaqlarimiz, qadrli oq qozoqlar, xayrli kun barchamizga. Xalqimizning boy merosin, millatimizning yuzini saqlarga uylanib o'sishi, yangiligini turgan, yangi qonaqshal turgan boshasına rengiydiz. Assalomu alaykum. Добрый день, дорогие наши гости, женская организация Oq Qalpoq. Siz onların sonunu aytib bo'lmaydi. Yes. Siz video tashlaysizmi? Menda o'ta ertaga. Bitta boshi jimirelgan. Qaysi boshi tishilgan. O'zbekda boshi. Nishlada boshi. Qaysi jiri. Qaysi tili. Boshimda qaysi jirimda. Shu jiri tishilgan. İşte şu hizmet terbiyesi olsa biz etiyeniler bilen eşitemiz. Etiyeniler yardımında biz sizge de bu sertifikatları bulduk. Bizden bugün bolalar bilen süt ayırtıp prosesi bir aytemizin bir şeyken de bol eğlendirip kırılarına bizden bol ağıp çıkar hem şuşu rezervuarga tula. Şundan Oğlak ileride şulay tırıp işini jigirleytirgen bulganlar. Indi bile bunda bolalar bizden jigirlegen jünni kotalar deb aytamiz totarcha. Tağın bir to'xtalish Qariyli ovuli. Qonaqlarni qarshi olalar. Mana neydi təmli rizqlar bilan qarshi olalar, ovuz etib olgan. Nişik təmlimi? Big təmli, isketkeç, qadarlı ustaydı. Nişik deb atalar bu? Bu uramanın bir türü, bu şeşek formasında işlenген. Öyle mi? Haydagiz hurmatli qonaqlarimizni Boltash shashkasi ovozi haydagiz. Boltash shashkasi. Hali Qarilnikida bor, onsa azrakkina o'zgarib. Onda sostavini o'zgartirib yuralar. Ama oylarınız neşe sizden? Voy, birovgina qoldi mesela. Boltashning qo'l ustasi Rafail abay, mana biz ularga qo'noqqa kiramiz. Rafail abay, ishlaringiz bilan bizni tanishtirasizmi? Kim? Ishlaringiz bilan bizni tanishtirasizmi? Ish bilan ko'rasan deyman. Aydagiz. Soat 5dan Soat ertangi 5dan beri qo'noqlar ketalar. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bizning mana bu yurt avlumuzning kurki, ular mana şuşunda ömür kişireler. Abileri Seyde abi, Reysa bilen mana Reysa hanım bilen Rafael. Onların malayları bilen kızları, hem onların iki bala 4 muğun bulup motor etip yaşap yattılar. Un sıyır tutup fermerisi alıp paralar. Mana bunda bunların damaşni tiplisileri var. Yıl boyu onlar yoran gülleri üstürüp onlar bilen avulunu motorlayırlar.
64 türlü yaran güle hem orkideyalar ben bir güveydim bunda şıklar. Kadirli Hoca, Hoca, sizden sırayımeli. 10 sıyır diye eyteler. İkisi bir de sıyır isi kilmeyim bunda. Sıyırlar şampun bilen yoğuz. Şampun bilen yok, papat gözlükten ki utralarına vermedi. Artık kız ileride kızı yapıp oturuyor. Ay. Siz tatan işte bular. Red malatsı. Allah'ın rahmetleri yok. Bizning ekskursiya shunday tezda tabara. G'afur etasiz do'stlarim, men mundagi go'zallikni borsida ko'rsatib da ilgirolmayman. Buning uchun ayrim qaytarga kerak bu oilaga. Ayrim ko'rsatirga kerak sıyırlarin, gullarin. Mana kameradan ko'rgan bilan qanoatlanib turibsiz endi. Mana kullarga xatlar bor bu yerda. Mana nende motor besetka. Rahatlanib ishalar gullar orasida. Nende motor tirish kishilar yashaydi bu yerda. Ana qonaqlar ayta, biz de yashaymiz ekan bu dunyoda deb. Mana o'rnak oling'iz. Hem her birimiz şulay motor etib yasharga tirishik. Turmushimizni To'yishanmisiz? Siz kim bo'lasiz? Men siz bir bloger mi? Iye. Şu an yaratıp qaraymiz. Rahmat, siz o'zingiz qaydan? Men shu Tibekniki. Ha, Kariniki meni. Siz Baltoshdan. Baltosh, Kariniki. Rahmat sizga. Rahmat sizga. Rahmat sizga bik motor. Rahmat sizga. Shulay ko'p itib ishlarga yazsin siz. Mana bit. Bunda da menim qarashalarim bor ekan. Tatarni zo'rlab, shushlay tirishqaningiz uchun shu ikki tegiz muhabbatga Xudoyim umr bersin, salomatlik bersin. Tog'ida zo'r o'ngishlarga erishingiz yana. Uran bo'yicha boramiz. Bunda tag'an xoliqtira. Nesil shajaralari. Bunda necha bugun birga yashashchi qaylalar bilan tanishtiralar. Meni motor opalar, esanmisiz? Necha qaylariga apa? Hayy, sizni tushiram. Yilmayingiz. Ko'pdan yashaysizmi bu ovulda? Senden yaşayız indi. Men 50 yıl yaşayım. Bunday bayramlar ko'ngilga da rohatlik beradi, shulaymi? Qozondan, Rossiyadan ko'pmi qo'noq qaytdi bugun sizga? Rahmat. Endi motor etib kiyingan. Esanmisiz? Esanmisiz? Siz o'zingiz qaydan? Men bir boshdan. Shulaymi? Shunday motor deb kiyingansiz? Endi. Har kuni shulay yuraysizmi? Tirishamiz shulayroq yurarga. Oq holatdan. Siz tabiba? Medsestra. Yarar, ishingizda o'ngishlar. Rahmat. Qaylalar bilan tanishtiralar. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Mana bu oila tarixine kelgan vaqtda bular endi umrlik bizning qariylik kishilari, qariylining naq o'rtasida yashaydilar. Muqay degan naslga borib tutashadilar. Shularning ul nesilden çıkan bütün kişi bizim şitik kişiler bulganlar. Yeneşe tirede boylar yaşayan, bular şu boylarga Qozonga alıp barı için şitikler tikkenler. Hem kolaydan kumganlar işlegenler. Mina şu kolay bilen işlev nesilden nesilge kilip, bugünkü günde indi onuklarga barıp, mina Niyaz da, ondan sonra Raziyapay'ın tağın malayının onukları var. Onlar da timir bilen işçiler olar, başka olda tura. Mine şuşlaytırıp motor itip yaşap yotalar. Raziyapay'a heykel kuyarlık kişi. Ul ömür boyu bizning avulning yuvuşisi buldu. Ulgen kişilerini ömür boyu Raziyapay yuvdu. Hem Raziyapay'ın yongadan heykel kuyarlık işi ul 22 yıl boyu o'zining yurtun meşit etib tuttu. Meşit bitgan vaqtda mana bütün jumg'alar, bütün meşitning yig'ishlari bizning Raziyapayda bo'ldi. Endi ol chekir kunni bütün edenlerin juvib, oshqishin qoldirib, imamlar onun uyindagi bütün narsani bilalar. Her vaqtda da onun uyi orqasida bizning Ozan ovulda to'xtamadi. Ulug' rahmatlar ularga.